Атна ахыры демәк аңа нәтиҗә ясар вакыт, төп вакыйгалар, аларга белгечләр карашы, гадәти булмаган тәкъдимнәр, күзәтүләр, исәнмесез, бу адымнар тапшыруы, без башлыйбыз. Хакимият халыкка якынаймакчы. Ничек итеп Татарстанлылар министрлыклар эшенә үзгәреш кертә алар? Һәр Татарстан кешесе үзенең тавышын бирә алачак. Елның төп сәяси вакыйгасы. Президент юлламасыннан кем нәрсә көтә? Яслилар булса, тагын да җиңелрәк булыр иде гаиләләргә. Уйдаклар йөри картаеп, өйләнергә кеше юк. Россиядә өйләнмәгән ирләрдән кияүгә чыкмаган кызлардан күбрәк булуын ачыклыйлар. Кавышырга кем комачаулый? Bir тапкыр өйләнергә. Фәлсәфи фикерләре галәмне кылычларлык шәхес. 80дә дә 80 уй белән яшәүче Рузаль Юсуповта юбилей. Базар теле белән генә ерак китеп булмый. Кухня белән язылар. Нәрсәне дә булса үзгәртергә телисең икән, үзеңнән башла. Татарстанда халык хакимиятенең ролен көчәйтмәкчеләр. Республикада яшәүчеләр дәүләт эшендә активрак катнаша алачак. Бу атнадан өр-яңа проект тормышка ашырыла башлады. Ул дәүләт органнарының эшен формалаштыруга кагыла. 4 министрлык сайлап алынган социаль яклау, сәламәтлек, мәгариф һәм мәдәният. Хәзер монда махсус җәлеп ителгән белгечләр белән үз эшчәнлегендәге төп мәсьәләләрне һәм проблемаларны ачыклыйлар. Соңыннан алар онлайн тавыш бирүгә куелачак. Нәтиҗәдә иң күп тавыш җыйган проблемаларга карап һәм халык тәкъдимен исәпкә алып, министрлык яңа эш юнәлешен билгеләячәк. Тәгаенрәк Айзат Шаймарданов. Асия апа социаль пакеттан баш тарткан. Дарулар урынына ул 800 сум акча гына ала. Шикәр авыруы белән чирли. Быелга акчалам әле. Бик кыйммәтле дарулар кирәк, аны барып бирмәячәкләр. Асия апаның теләге даруларга ташламалар яисә социаль пакет аша кыйммәтле дарулар алып булуын тели ул. Хәзер пенсионерның соравын түрәләр дә ишетә алачак. Татарстанда социаль әһәмиятле 4 министрлык үзенең эшен нәкъ менә халык фикеренә нигезләнеп корачак. Татарстан президенты кушуы белән пилот проект тормышка аша башлый. 4 оешмада хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы, мәгариф, мәдәният һәм сәламәтлек саклау министрлыкларында алга таба еллык эш юнәлешен белгечләр һәм халык үзе билгеләячәк. 4 министрлыкларга инде экспертларны утвердить иттек. 40-50 приоритет кәгазьгә инде язып куялар. Менә бу 40-50 приоритетны без онлайн голосованиегә чыгарабыз да. Анда инде һәр Татарстан кешесе үзенең тавышын бирә алачак. Тавыш бирүне исә кесә телефон аша да башкарга мөмкин булачак. Хәзер моның өчен министрлык һәм белгечләр төп приоритет мәсьәләләрне билгеләргә тиеш. Һәм шуннан соң исә Татарстан дәүләт хезмәтен күрсәтү порталына кирип, мондагы халык фикерен белешү бүлегендә тавыш бирергә мөмкин булачак. Һәм шул рәвешле Татарстанның гади кешесе дә министрлык эшендә шәхсән катнаша алачак дигән сүз. Иң зур йөк хезмәт министрлыгына төшәргә охшый, чөнки нәкъ менә алар халык белән тыгыз элемтәдә. Социаль пакет, төрле ташламалар бирү булсынмы? Нәрсә бүгенге көндә ветераннарны, пенсионерларны, инвалидларны, күп балалы гаиләләрне нинди сораулар бүгенге көндә борчый. Һәм инде ул сораулардан менә бу экспертлар безнең министрлык өчен төп максатларны һәм бурычларны терки. Рифат Ганибаев хезмәт министрлыгына бурычлар йөкләячәк белгеч буларак җәлеп ителгән депутат һәм инвалидлар җәмгыятен җитәкли. Ул шәһәрдә физик мөмкинлеге чиклеләргә шартлар булдыруны көчәйтергә кирәк ди. Минтруд обращает достаточно внимания. Хезмәт министрлыгы бу сорауларга тиешле җавап бирә, ләкин тормыш бер урында гына тормый. Кибетләр, даруханәләр, мунча рестораннарның барсында да инвалидларга шартлар кирәк. Һава һәм тимер юл транспортында бар да яхшы, ләкин җәмәгать һәм су транспортларын онытмаска кирәк. Хәл ителмәгән эшләр күп әле. Сораулар сәламәтлек саклау өлкәсендә дә күп. Казан халкы нәкъ менә беренчел медицина ярдәмен алу кыенлашуын әйтә. Мәсәлән, кеше авырый икән, ниндидер талонларны ул 2 атна, 2 ай көтә. Ул бит эш түгел инде. Для нас основное это увеличение продолжительности жизни. Безнең алда гомер озынлыгын арттыру бурычы тора. Шулай ук безнең беренчел медицина хезмәтен күрсәтүне халыкка якынайтырга, балаларда һәм өлкәннәрдә үлем очракларын киметергә кирәк. Кадрлар кытлыгы, менә бу мәсьәләләрне без белгечләр белән караячакбыз. Киң җәмәгатьчелек дәүләт оешмаларының эшендә катнаша алачагыннан әлегә хәбәрдар түгел. Шулай да Казан халкының бер өлешен мәгариф өлкәсендәге проблемалар бурычы булып чыкты. Менә бит бала йөрмиме садикка түләргә кирәк ишемен. Тегеле балаң йөрмәсәлек, менә безнең балалар йөргәндә алай түгел. Яшәниләр эшкә чыга, аларга баланы урнаштыра алмыйлар эшкә чыгырчы. Мәктәпләрдә татар класслары, ата-аналар күбесе бит инде телиләр, менә ничектер барып кына чыкмый. Мохтаҗлык бар инде татар телен югалтмас өчен.
Айдар Ахмалов халык фикерен формалаштыруда катнашучы белгечләрнең берсе Мәгариф министрлыгында инде беренче утырышта булган. Минем юнәлешем буенча булса ул шул ук һәрбер балада сәләтне күрү, һәрбер укытучы әлбәттә шундый эшне баланың сәләтен күреп, баланың сәләтен тормышка ашырырга булган мөмкинлекләрне тудыру өчен ул мәктәп идарәсе буенча да, республика күләмендә министрлыкның идарәсе буенча да шундый максатны куярга без тырышырбыз инде. Иң зур проблема менимчә ул Milli Мәгариф системасы. Разил Валиев Мәгариф министрлыгының иҗтимагый шурасына кермәсә дә үзенә төп мәсьәләләрне инде билгеләп куйган. Беренче чиратта ул милли белем бирү өлкәсенә туктала. Милли мәктәпкә гәрдә без балаларны җәлеп итәргә телибез икән, ата-аналарны кызыктырырга телибез икән, алар бик тә әзерлекле укытучылар белән тәэмин ителергә тиеш, педагоглар белән беренче чиратта. Аннан соң милли мәктәпнең бинасы да бик яхшы булырга тиеш. Анда бассейннар да булырга тиеш, анда заманча җиһазлар да булырга тиеш. Иң югары дәрәҗәдәге уку йорты булырга тиеш. Педагогика университеты яисә милли университеты булырга тиеш. Дүрт министрлык үзенә бурычларны билгеләгәч тә, аның үтәлешен гади халык үзе күзәтеп бара алачак. И по итогам года это будет публичное слушание. Ел азагында безнең җәмәгать тыңлаулары булачак, министрлыклар хисап тотып, нинди нәтиҗәгә ирешүләре хакында сөйләячәк. В определенной степени это даже, можно так сказать, что это элементы народовластия, если хотите. Бу беренче чиратта халык белән дәүләт арасындагы мөнәсәбәт, җәмгыять теге яки бу сораулар буенча бурычлар билгеле икән, министрлар җаваптан кача алмаячак. Әгәр дә инде киләсе елга мәсьәлә хәл итү максаты куела икән, аның җавабы халыкка билгеле булачак. Әлегә бу пилот проект кына 2019 ел нәтиҗәләреннән чыгып, аның башка министрлыкларда да эшләтеп җибәрергә телиләр. Хакимият халыктан аерылмасын өчен. Айза Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Ишат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Республика үсешендә глобаль бурычлар һәм игътибар юнәлтәсе мәсьәләләрне без дүшәмбе ишетәчәкбез. Бу көнне Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына еллык юлламасын укыячак. Аны елның төп сәяси вакыйгасы дип атыйлар. Бүген нәрсәгә ирешелгән һәм кайсы өлкәдә эшләп җиткермибез, кайда эш гомумән тукталган. 9нчы юлламага әзерлек хакында алдагы репортажда. Хөрмәтле депутатлар, хөрмәтле ватандашлар, Бу елгы юллама безнең президент өчен 9нчысы булачак. Интервьюсында үзе әйткәнчә, бу мөрәҗәгать мөһим вакыйгаларны барлауда, хөкүмәткә сигнал биреп, өстенлекле эш юнәлешләрендә билгеләү. Рөстәм Миңнеханов юлламада нәрсәгә аерым игътибар бирер, нәрсәне беренче тапкыр телгә алыр. Бу сорауларга төгәл җавап юк, чөнки текстны санаулы кешеләр генә белә. Борчый торган мәсьәләләр бик күп. Шул ук бюджет, акча җитмәү һаман да әйткәндә, үзебезнең керемнәребез әз булмаса да, безнең федераль үзәккә китә торган акча саны әз түгел, үзебезнең проблемаларда кимеми. Нигә дигәндә, менә ветераннарны, башкаларны ярдәм итү, әһәмиятне арттыру ул мәсьәләләргә еллык юлламасында иштербез. Шулай да без бүген Казан халкыннан сораштык әле, президент нинди мәсьәләләрне читләтеп үтмәс. Яшәниләр үзләре дә бик иртә эшкә чыгарга тели һәм шуңа күрә алар өчен балаларын түләүле балалар бакчасына йөртергә ул бик кыен һәм шуңа күрә яслилар булса тагын да җиңелрәк булыр иде гаиләләргә. Безнең өчен менә бу квартплата бәяләре бик югары. Менә ул турыда сөйләсә бик әйбәт булыр иде. Пенсиялар буенча бик күп сораулар бар. Безнең как пенсионер буларак безгә пенсия кирәк инде. Шулай барсак бик рәхмәт. Менә шул. Все-таки, наверное, за экологию. Мин президент экология мәсьәләләрен күтәрсен дияр идем. Төзелешләр әйбәт әлбәттә, ләкин экопарклар да кирәк. Мәсәлән, татар теле филологиясендә белем алам. Әзрәк татар телләрен үстерүгә өлеш керсәләр иде, күбрәк татар теленә карасалар иде. Бөтен слои населения я бы хотела, чтобы затронуто было. Страна большая, много проблем. А у вас в республике, по-моему, все очень даже неплохо, гораздо лучше, чем... Ил зур проблемалар күп, ә сезнең республикада барысы да әйбәт кебек, башка төбәкләр белән чагыштырганда яхшырак. Именлек, байлык, тынычлык. Биредә тормыш кайнап торачак. Утырыш традиция буенча Сәлих Сайдашев исемендәге зур концертлар залында иртәнге сәгать 10-да башлана. Дәүләт һәм муниципаль орган вәкилләре, рәсми затлар, төрле оешма җитәкчеләре барлыгы 700 кеше чакырыла. Татарстан президентының һәр сүзен турыдан-туры трансляцияләячәкләр. Әзерлек икенче атнасын бара 4 дистә хезмәткәр, оператор, режиссер, тавыш осталары, ут куючылар, зур концертлар залы үзенчәлекле. Анда утны да дөрес куярга кирәк, тавышны җиренә
янә җиткереп килергә. Трансляция у нас начнется помимо шапки. Залда бик якты булачак. Безнең өчен иң мөһиме кадрның чисталыгы. У тигез төшәргә тиеш. Игътибарны төп вакыйгадан бүтән бер нәрсәдә читтә алмаслык булсын. Без быел юлламаның мөхитен күрсәтә торган кадрларга да өстенлек бирергә булдык. Шуңа күрә трансляция ирек мәйданыннан матур күренешләреннән башлана. Аннан соң без акрын концерт залына күчәчәкбез. Инде 9-нчы ел рәттән юлламаны уку урыны шул килеш кала. Беренчедән, бу мәйданда барлык дәүләт органнары урнашкан, икенчедән, бина 700 кешене сыйдыра ала. Өченчедән, биредә телевизион трансляция ясау өчен каршылыклар юк. Һәм тагын бер үзенчәлек дәүләт советы янәшәдә генә. Юллама тәмамланганнан соң ук депутатлар сессиягә җыелачак. Көн кадагында торган мәсьәләләрне караудан тыш, алар президент куйган бурычларны эш тәртибенә кертеп, аларны тормышка ашыру мөмкинлекләрен өйрәнә башлый. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер атнаның рәсми хәбәрләренә рәсми булмаган күзәтү. Рөстәм Миңнехановның ярты атнасы Малайзия белән Сингапурда үтте. Ул Россия делегация составында 2 илнең эшлекле форумында катнашты. Бер төркем бизнес һәм хакимият вәкилләре белән очрашты. Сингапур белән Татарстан дистәйл хезмәттәшлек итә. Быелгы сәфәрне иң нәтиҗәлесе дип бәялиләр. Республика ришвәтчелекне җиңеп, иң алдынгы технологияларны алга сөрүче илдән яңа эш алымнарын җәлеп итәчәк. Сингапур это как повышение квалификации для нас. Фәрит Мөхәммәтшин Татар морзалары берлеге вәкилләре белән очрашты. Ул билгеләгән төп бурыч зыялы гаиләләрнең нәселен тирәнтен өйрәнеп, ныклы гаилә нигезләрен халыкка җиткерү. Яшьләр дә бу эштән читтә калмасын, туган телләрне саклау көн үзәгендә. Татармы, чувашмы, мукшымы, ата-ананың телен саклап калырга тырышырга кирәк ди. Алексей Песошин Татарстан башкарма хакимият органнары белән яшьләр хөкүмәте хезмәттәшлеген тәэмин итү буенча берлек утырышын үткәрде. Алар белән 30дан артык проект гамәлгә ашырылган, 8 кеше Мәскәү хөкүмәте аппаратында тәҗрибә туплап кайта. Яшьләр хөкүмәте Татарстанның барлык төр хакимият органнарына кадрлар булдыру өчен мәйданчык дип белдерде премьер. Необходимо участие членов молодежного правительства в качестве послов республики для транслирования и перенимания лучших практик работы молодежных правительств. Илсур Метшин район конкурсының финалчылары белән күреште. Ратушадагы очрашуга Россия һәм чит ил уртак компанияләре вәкилләре чакырылу иде. Алар арасыннан җиңгән проект Киров районындагы Ташланды хәрби шәһәрчек мәйданнарын танымаслык итеп үзгәртәчәк. Добро пожаловать в Казань. Пожелать вам успеха, нам успеха в этом проекте. Бу хакта президент та әйтмәс, халыкта төп проблема дип төртеп күрсәтмәс, әмма социологлар шуны ачыклый. Илдә кияүгә чыкмаган кызларга караганда буйдак егетләр 2 тапкырга күбрәк икән. Бөтен Россия җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү үзәге үткәргән тикшерү күрсәткәнчә, буйдаклар 16%, ә ялгыз кызлар 7 генә. Социологлар белән бәлки бәхәсләшергә дә мөмкиндер, ләкин белгечләр өйләнергә теләмәүчеләр көннән-көн арта ди. Ни өчен ашыкмыйлар соң? Адамнар хәбәрчесе моның сәбәбен белә инде. Клипларында шибәрләр аның башын әйләндереп йөрсә дә, Илназ Гарипов өчен гаиләле булу-булмау барыбер түгел. Тик ул бүгенгә кадәр үз ярын очратмаган. Кызлар белән йөргән, хәтта берничәсе эстрада җырчысын алдалап, ташлап та китә. Башта бәлки мин белән уйнап йөргәндер, ләкин мин үземнең яктан ташлап та яратып йөрдем. Ул инде кире китеп барды. Мәхәббәт кенә җитми. Бүген егетләр түгел, кызлар егетләрне сайлый дигән нәтиҗәгә килгән җырчы. Мәхәббәткә ышаналар. Ләкин ул мәхәббәт нәрсәгәдер табалмыйлар, шуңа күрә чагыштыра башлыйлар. Бу егет теге байрак, бәлки ул байрак дигән ул байлыкка кызыл түгел, ләкин инде менә ул бит инде хатын-кызның инстинкты бит инде ул. Мин тормыш итә башлагач, минем балаларны тәрбияләргә кирәк, аякка бастырырга кирәк. Мин ышанычлы кулларда булырга тиешмен дигән бәлки фикердер ул. Бәлки кайбер кызларда бәлки просто яңа телефон кирәк дигән галәмәттер. Буйдаклар проблемасы баксаң шактый кискен тора икән. Гәрчә Россиядә хатын-кызлар 10 миллионга күбрәк булса да, социологлар буйдаклыкны зур проблемага әверелде дип саный. Бөтен Россия җәмәгать фикерен өйрәнү үзәге үткәргән тикшерү күрсәткәнчә, буйдаклар 16%, ә кияүгә чыкмаган кызлар бары 7% кына икән. Ягъни буйдаклар 2 тапкырга күбрәк. Проблема нәкъ җырдагыча кебек. Буйдаклар йөри картаеп, илләргә кеше юк, гармоннарда уйнаучының авызын ачса теше юк. Белем алырга, карьераны ясарга безнең тикшерүләр күрсәтте социологический. Гаиләне 4нче урынга куялар, бала тудыруны 5нче урынга куялар. Кызлар алар бик күп бүген сайласаң, йолдызлар кебек. Радиф Ахмадиев та өйләнергә әле җыенмый. Бүген аның төбеше мәҗлесләр алып бару. Белгечләрне хуплагандай ул да өйләнмичә рәхәт ди. Өйләнмәгән кешенең тормышы бик күп уңай яклары бар. Бер яктан инде үзең өчен генә җавап бирәсең. Бар шундый кешеләр кемнәр бик җавапсыз, алар өчен идеальны. Аннан соң тагын бер уңай ягы ул да булса, син инде теге
Үзеңә кирәкне таба аласың. Психологик яктан дагы бер карасак, монда җаваплык. Җаваплыкны алырга көчем бармы, юкмы? Үзең генә яшәргә җиңел бит. Анда нинди җаваплык юк. Рәхәтләнеп яшим. Беркемне карарга кирәкми, беркем турында уйларга кирәкми. Хәзер иратлар өчен хатынны алыштыра торган бөтен нәрсә дә бар. Айсулу Габдинова да кияүдә түгел, бөтен проблеманы иратларның үзгәрүендә күрә ул. Өйдә кер юу машинасы, посуда ятырган машина да бар, барысы да бар. Хатын кызны бит аны күңелен күрергә кирәк, капризларын үтәргә кирәк. Иратлар хәзер минемчә башкачарак, аларның үзләренең капризларын үтәргә кирәк. Хәзер кызганычка каршы минем күп танышларым кызлар әйме үзләре егетләрне свиданияларга чакыралар. Ничегрәк үземнең мәхәббәтемне аңлатыйм икән дип уйлыйлар. Әтиләр кебек иратлар кайда булган икән хәзер? Тегесенә дә көләшеп куясың, сиңа да көләшеп куясың, ул да өйләнде, бусы да өйләнде дип. Ләкин кызганычка каршы менә аларның яртысы аерылышып бара. Җырчылар бу мәсьәләдә ялгыз түгел, Казан халкы да өйләнергә ашыкмый. Семью содержать дорого достаточно. Гаилә тоту шактый чыгымлы әйбер, башта бу тормышта үз урыныңны табарга кирәк, карьера төзергә. Бер 35-ләрдә өйләнермен әле. Чөнки беренче урында карьераны аякка басырга, аннан соң чәйбет кенә нені гүләпшейсе кайберләре. Социолог Флора Илдарханова сүзләренчә, бөтен проблемада 90-нчы еллардан башланды. Хәзер иратларның яшәү рәвешенә Европа йогынты ясый, традицион кыйммәтләр югала бара. Гайльфри, сингентлар, бөтен Западдан килде бит. Хәзер бит тенденция пошла безнең тикшерүләрдән. Гаилә төземим. Выросло однодетное поколение. Бер бала. Кирәк все-таки ниндидер гаиләнең основаларын бирергә яшьләргә. Ничек төзергә ул гаиләне, ничек түзергә, нинди проблемаларны ничегрәк хәл итәргә. Һәр психологлардан бик юк бит. Бу тенденция бик нормаль түгел. Бөтен нәрсәне үз вакытында эшләргә кирәк. Өйләнергә кирәк үз вакытында, балаларны тудырырга кирәк үз вакытында, үстергә кирәк. Без 50-60 яшьтә балаларны таба башласак, аңа үсеп җиткәнен күрергә дә мөмкин булмас бәлки. Бөтенсенә вакыт кирәк, үзенең вакыты. Гаилә құру да проблеманы хәл итмәскә охшый. Бүген 5 гаиләнең 4-се таркала. Буйдаклар тагын да артса, бу нәрсә белән тәмамланыр? Белгечләр әлегә фараз ясарга ашыкмый, ләкин буйдаклар арта икән, бала табучыларның саны кими. Бу инде яңа демографик чокырга бер адым дигән сүз. Файза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Киноның тәрбияви ролен җинаятьчеләрне төзәтүгә юнәлтмәкчеләр һәм Россия Кытайга бака сата башлармы? Хәзер кадакта. Исәнмесез. ЛДПР депутатлары булганда кадак өчен тема мәңге бетмәячәк. Бу атнаны фракциянең бер әгъзасы кызыклы җәза уйлап тапты. Илебездә хокук бузылучыларны начар кино күрсәтеп авылга утыртмакчылар. Кайбер рус кинолары шул кадәр начар сыйфатлы ки, аларны кеше җәзалауда кулланып булыр иде ди Чернышов. Тамашачыны урындыкка бәйләп куясың да, Алла сакласын, кино күрсәтәсең. Перед вами прибытие поезда. Аңлашыла ки, депутатыбыз бу сүзне яхшы фильмнарны күбрәк булдыру нияте белән әйткәндер. Матбугат конференциясе дә нәкъ шуңа багышланган иде. Әмма кире эффект килеп чыкты. Начар кинолар җәмгыятебезгә күбрәк кирәк булып чыга дигән сүз бит инде. Халык бездә кануннарны үтәргә бик атлыгып тормый. Димәк, начар сыйфатлы фильмнарга да ихтыяҗ зур булачак дигән сүз. Сдаются мне джентльмены. Это была комедия. Россия Кытайга тере бакалар җибәреп торачак. Менә шундый отышлы алыш-биреш. Безгә баканың бернигә дә кирәге юк. Анда әлеге җирәнгеч җан белән телеңне йотарлык 1001 рецепт беләләр. Бакалар экспортын Россельхознадзор тикшереп торачак. Тиешле документлар инде сайтларында урын алган. Аулак күлгә бака хуҗады халык. Бу өлкәдә дә хуҗасыз булмас. Ну вот, поспали. Теперь можно поесть. Аллага шөкер, илебез табигый байлыкларга һәм файдалы казылмаларга бай. Нефть, газ, урман, су дисеңме? Менә хәзер бакалар да өстәлде. Дөрес, бездә табигый байлыклар халык кулында түгел, билгеле бер кешеләр карамагында. Иманым Камил сикерә торган байлык белән дә шулай булачак. Якын арада илебездә кабырчык бизнес корольләре һәм бака олигархлары пайда булырга мөмкин. Тогда займись чем-нибудь. Поработай. Надоело. Как же тебе надоело, если ты никогда не работал? А мне заранее надоело.
Бер атнадан армиягә көзге чакырылыш башлана. Армиядә булган кеше циркта көлми дигән әйтем бар. Шуннан да солдатлар хәрбилектә үз кайфларын үзләре күрергә мәҗбүр. Кеше китә, җыры кала диләр. 2 ел элек якты дөньядан киткән Василия Фаттахованың туган як җыры бу көннәрдә яңа яңгыраш алды. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына түз, түз генә. Туган якка юл тотамын, туган як, туган як. Баксаң, бу дембел гимны булырдай менә дигән җыр икән бит. Кайбер җирләрдә аны шул сыйфатта инде куллана да башлаганнар. Сау булыгыз. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына түз, түз генә. Байлыкта җирәк пешкә, тиз үреле түз генә. Рус һәм татар телләрен тигез күрә дөньяның 30лап иленә сәяхәт кылып, үз мәдәниятебезнең никадәр бай булуына инана, әмма илебездәге культура дәрәҗәсенә карап, йөрәге сыкрана. Танылган галим, филология фәннәре докторы, профессор Рүзәл Юсупов сентябрьдә 80 яшен билгеләп үтә. 200 фәнни хезмәт, 60 китап, 500 мәкалә авторы, гомере буе туган тел чисталыгын кайгыртучыларның да берсе. Аның фәнни хезмәтләре чит ил галимнәрен кызыксындыра. Уйлары бүгендә галәмне кулачлардай. Шул ук вакытта ватанында туган милләте мәнфәгатьләрен үзәккә алучы шәхес белән Айгөл Бәдретдинова аралашты. Галим Рүзәл Юсупов безнең чәчәкләргә күмелгән фатирында гармун уйнап каршы алды. Юбилей узган, бүләкләр калган, иң кадерлеләре республика җитәкчелегеннән без килешкә барлык фәнни хезмәтләрен сакчыл гына өстәленә тезеп куйган иде. Үзегез язган китаплармы? Яисә бу өлешегенә бәйле? Монда кайберләре юк. 60 китап, 500 мәкалә, 200 фәнни хезмәт. Бу көннәрдә Германиядә китабы чыгарга тора. Алман галимнәре аның телләренең бер-берсенә йогынтысы турындагы монографияләре белән кызыксынган. Булар сорыйлар, нинди монографияларыбыз бар, безгә җибәрегез, бушлай чыгарабыз дип. Аларның да шундый проблема бар монда телләр арасында. Шиксез, ул һәр кайда, бөтен җирдә глобализация, телләр аралаша. Чит илләргә үзе дә күп йөри, бу миңа рухи байлык бирә, ди профессор. Американы күрәсем килә. Тоттым да чыгып киттем бер үзем. Америка, Европа, Австралия, Кытай, Иран, Рүзәл Юсупов 30дан артык илдә була. Безгә Һиндстанга барырга киңәш итә. Милли, дини үзенчәлекләрен ничек саклауларын карап үрнәк алу өчен. Чит ил тәҗрибәсен педагогика институтында 16 ел ректор булып эшләү дәверендә дә файдалана. Чит илләрдә бердән да теге начальник буйсынмаган кеше, аның кулындагы кеше, аның карамагындагы дигән нәрсә юк. Анда бик демократик, бик әдәпле мөнәсәбәт. Бер нинди җитәкче дә кешене кыерсытырга, түбәнсетергә тиеш түгел. Бер яктан өйрәнәсең, бер яктан көйнәсең чит илгә барып, ди ул. Әнә шул һаманда теге алган илләр белән чагыштырып караганда күрәсең, аны безгә дә бик нык культураны тәрбия һәм соңгы елларда тәрбиягә игътибар итмиләр. Шәһәрне төзекләндерделәр. Чиста әйбәт. Ну, яшьләр дә олылардадыр. Шүплиләр, пишраталар шунда, күңел рәҗе. Культура дәрәҗәсеннән бигрәк аны милли мәсьәләләр борчый. Заманында Татарстан Югары Советының депутаты булып, телләр турындагы канунның шишмә башында тора ул. Туган тел дәресләренең кыскартылуы күңеленә тия. Монда конституциядә бозыла безнең, Россиянең да, Татарстанның да, ләкин барыбер көрәшергә кирәк. Һәм әйтәм, менә хәтта шушы 2 сәгать бирелгән вакытта да укытучылар яхшы укытса, татар телен сөйләргә һәм язарга өйрәтергә була. Укытуның сыйфаты шәп булмады, татар теле укытуның. Миңа укытучылар үпкәлиләрдер дә, ләкин бу факт, моны хәзер таныдылар инде, җитәкчеләр дә. Укытучылар гына түгел, журналистлар да еш үпкәли яңа. Рүзәл Юсупов әдәби телнең чисталыгы өчен көрәшүче. Ә яшь каләм ияләре радио һәм телевидение хезмәткәрләренең хатасын төртеп күрсәтергә ярата ул. Көрәшәсез инде моның белән, менә көрәшү бетеп буламы? Гомумән үзләренә алга китеш бармы, яисә инде бөтенләй өметсезме бу тармак? Бу бик әһәмиятле сорау сезнең. Минем күңелгә бер яктан якын да, ләкин авырттыра торганда сорау булыймы? Һәм безнең халык өчен дә хәзерге вакытта шушындый халыкның теле булырга тиеш, үз теле, әдәби теле. Кайберләр әйтә, сөйләшәбезсәң ярый. Менә аралаша, базар теле белән генә ерак китеп булмый. Кухня теле белән генә диләр. Кемдер аның карашларын кискен дип атый, әмма үз фикерен әйтү ул радикаль булу дигән сүз түгел, ди галим. Кешенең үзенең актив позициясы булырга тиеш. Безнең артта калуыбыз дәүләтнең хәзер кешеләрнең артык юаш булуында, кыюсыз булуында. Шуңа да язасылары күп әлем. Кәгазьгә күчерәсе фикерләре шактый. Ә алар кышын чаңгы, җәен җәяү йөргәндә, бакчада эшләгәндә дә килә. Кич белән йөрим, 1 сәгать кимендә, күбрәк тә. Аллага шөкер, кысак тосмый.
Мен русча борьба против живота деп атаймын. Һәм барыбызга да киңәше тел хакында. Телне ни кадәр күбрәк беләсең, шул кадәр байрак буласың рухи яктан. 500-600 миллион диләр төрки халыклар, кардәш телләр. Шул тел, шуның кадәр халык белән аралаша алабыз. Беләсезме? Рәхмәт сезгә бик зур интервью өчен. Уңышлар телим. Журналистлар бик әһәмиятле безнең җәмгыять ияләре алар. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге тәмам яңа атнаның төп вакыйгаларын без сезгә инде киләсе шимбәдә тәкъдим итәрбез. Исән-сау яшәгез.